Камыт аяклары белән авыш-тәвеш килеп урамнан бер юантык карчык барса, ул Гәззәти. Һәр кем белән исәнләшә, һәр бала янында туктый. Инде урамда мине очратса, башымнан бисмилла әйтеп сыпыра да, елап җибәрә. Тәүфиклы булып үс, балам. Әниң сине бик зур авырлык белән тапты дип яшь кыя. Гомумән, үз гомеремдә мин Гәззәтинең еламаган чагын күрмәдем. Мине очраткан сайын ул күз яше кыйды. Аның үзе таптырган балаларны ярату формасы шул булган икән. Башка малайлар белән сөйләшеп аңлашкач ачыкланды. Һәрберсен үзе таптырган баланы очраткач башыннан сыйпый да елап җибәрә икән. Тәүфиклы булып үс, балам. Анаң сине бик авырлык белән тапты ди икән. Әни янына килгәндә дә алар шулай бала тәүфигы турында сөйләшәләр иде. Бер хикәят тә истә калган. Имеш, бер егет карт авыру әнисен арка кыштырып 3000 чакрым ераклыктагы изге суга алып барып кайткан. Кайткач, бер акыл иясеннән сораган. Мин дигән әниемне савыктыру өчен 3000 чакрым ераклыкка аны арка кыштырып алып барып кайттым. Анам алдында минем бурычым үтәлдеме инде? Hi дигән акыл иясе. Бу беләсеңме нәрсә? Бу хезмәтең синең анаңның 1 минутлык тулгагына да тормый.